Сәлам, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардның 40-нчы чыгарылышы эфирда. Бездә юбилей. Сезне дә, үземне дә чын күңелдән котлыйм. Бу атна республика өчен шактый күңелле яңалыклар белән истә калды. Метшин белән Минниханов хаҗ кылды, Казанга Путин килде. Көрәш бөтен Россия спорт төренә әйләнде. Дөньядагы иң зур урам экраны да безнең шәһәрдә күрсәтә башлады. Тик тапшыру бу хакта түгел. Без бүген түбәндәге темаларга сөйләшербез. Тимаевның бер тапкырда киергә өлгермәгән 7000лек баш киемен кем харап иткән? Сәхнәдән Теплицага Сәйер Инсаф төркеме солисты чәчәкләр үстерә башлаган. Илвина тиздән дипломлы дизайнер булачак. Казан Самарга караганда шәбрәк бии. Безнекеләр Большие танцы проектында полуфиналга үтте. Шилтәрдәге йолдызлар рубрикасында без сезгә Уразова труппасында вакансия таптык. Нинди? Алдарак сөйләрбез. Традицион кунак-клип рубрикасы, ә кунакта татар клуб музыкасы легендасы диджей Нур Алиев. Фирдус Тимаев ябалак кар яуга чыккыш әле дә бетми икән дип үзенә бүрек сатып алган. Тик бүрекнең рәхәтен күреп өлгермәгән. Әле күптән түгел генә Арчадан Казанга кайтып килешле биючесе Әлфия Тимаевның бүрегенә башка куллану ысулы тапкан. Әлфия юл буе айхай җылы икән машинаң дип Фирдусның яңа тимер атын мактаган. Мин юл буе машинама сөенеп, җылы булмыйча иномарка ишел дип сөйләндем. Казанга җиткәч бүрегемне алым дип машинаның арткы утыргычына кулымны суссам, бүректән йолкыш кына калган. 10 меңлек бүрекне аяк җылытуга файдалана икән биючеләр ди Фирдус. Биюче Әлфия юл буе рәхәтләнеп Тимаев бүрегендә аягын җылытып кайткан. Мондый хәлдән соң 28 мартта Уникста узачак концертына Тимаев биючеләр чакырмы, юкмы, анысын концерт көне күрербез. Яшәп булмый бу тормышта дусларсыз, туганнарсыз. Ялгыз калмагыз дусларым, яшәгез бар шуларсыз. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрде безмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрде безмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Соңгы вакытта Сәйер Инсаф төркеме солисты Сәйер Шакирҗанов дискотекләрдә татар яшьләренең күңел ачу чараларында күренә башлады. Баксаң, ул авылга кайтып чәчәкләр үстерә башлаган икән. Казанда үтә торган концертларга гел чакырып торалар, әмма бик сирәк катнашам. Бүген минем өчен башка нәрсә мөһимрәк ди Сәйер. Практиканы Сарапул шәһәрендә чәчәк үстерү базасында үткән идем. Бу эш мине бик кызыксындырды. Әти-әниемнең туган авылы Балтач районы Шуда авылына кайтып, чын-чынлап чәчәк үстерү белән шөгыльләнергә карар кылдым. Әлеге юнәлеш безнең республикада өйрәнелмәгән дисәк тә була. Чәчәкләргә сорау бик зур. Үткән елны 8 март көнне һәр сәгать саен 800 дәнә ләлә сатылды дигән иде бер сатучы. Чәчәкләр безгә чит илдән башлыча Голландиядан кайтарыла дип белдерә ул. Авыл тормышының тәмен, ләззәтен үзенчә тоеп яшәп ятучы Сәйернең иҗатка да вакыты кала. Шушы ай башында гына Сәйер Инсаф "Мин сине онытмам" дигән җырларына яңа клип төшергәннәр. Күпме тагын көннәр китәр икән үтеп, тик вакытка карамыйча мин көтәрмен түзеп. Юк, безнең бергә язган китап тәмам түгел. Мин сине онытмам. Бер күпме тагын көннәр китәр икән үтеп, тик вакытка карамыйча мин көтәрмен түзеп. Юк, безнең бергә язган китап тәмам түгел. Мин сине онытмам. Быел Илвина дипломлы дизайнер булырга хыяллана. Хыяллана гына түгел, ул бу өлкәдә бик тырышып, белем дә ала икән. Быел КХТИда кием дизайны факультетын тамамларга җыена җырчы. Хәзер төрле эскизлар ясый, яңа киемнәр уйлап чыгару белән шөгыльләнә. Модельләр мәктәбен тамамлап, әлеге профессиядә эшләп алган Илвина өчен кием салым бик якын тема. Аның бердән-бер җырчы дизайнер булырга бөтен мөмкинлекләре дә бар. Төнне уятып, йолдыз уйнатып, истеме мәхәббәт җиле. Утта яндырды, алды акылны, башсыз калдырды мине. Шундый саф иде, тоташнас иде, әсир итте мине. Китмәскә килде мәхәббәт җиле.
Узган елларда барлык казанлылар Россия каналында баручы Большие танцы проектын күзәтте. Онда Казан Самара белән көч сынашты һәм җиңү яулап беренче полуфиналист булды. Визит карточкасы дип аталган беренче биюдә безнекеләр булачак универсиаданы презентацияләде. Бию аша конкурсантлар 7 уен төрен күрсәтте. Икенче өлештә алар Кристина Арбакайте белән чыгыш ясады. Өченче турда конкурсантлар бер-берсенә биюләр белән каршы торды. Танцеваль батлда брейк-дэнс, локинг, хип-хоп һәм башка танцеваль юнәлешләр буенча көч сынаштылар. Һәм Казан җиңеп чыкты. Биючеләрне дә үзебезне дә котлыйбыз. Queen and make love to you endless. It's insane the way the name growing, money keep flowing. Hustlers moving silent, so I'm tiptoeing. So keep blowing, I got it locked up like Lindsay Lohan. Put it on my life, baby. I'm gonna give you a ride, baby. Can't promise tomorrow, but I promise tonight. Вакыт әйткәнчә, даими рубрикабызда без сәхнәгә омтылган талантларга эш таптык. 2013-14 ел сезонында Гүзәл Илдар җыр театрына җырчы һәм бэк-вокалист таләп ителә икән. Үзегез башкарган җырларның фонограммаларын миңа җибәрегез, май ахырына кадәр барлык язмаларыгызны кабул итеп, июнь айында җиңүчене билгеләрбез. Ул исә безнең компания белән контракт төзәячәк. 16-дан 30 яшькә кадәр конкурсантлар кабул ителә. Ничә елга икәнен соңыннан хәл итәрбез дип яза Гүзәл Уразова үзенең ВКонтактедагы битендә. Гүзәл Уразова белән җырларга һәм эшләргә теләсәгез, үзегезне сынап карый аласыз. Яралама, җанны рәнҗетмәші, сине бит мине үзең сайладың. Урау, урау, юллар үтеп тагын, кырысы йөрәгемне яуладың. Авыр сүзләр әйтеп бегәләтемә, тормыш юлын бергә үтәсен. Без утырткан назлы сөйгеләрбез, яңа берләнәр итәле. Biz утырткан назлы сөйгеләрбез, яңа берләнәр итәле. Ниһаять, кунак клип рубрикасына да күчәбез. 21-нче гасыр интернет технологиялар, сәхнәдә яшь йолдызлар вакыты дисәк тә ялгыш булмас. Менә шундыйларның берсе Башкортстан егете Радик Юлиакшин. Егет бик яшь булуына да карамастан сәхнә тәҗрибәсен туплап өлгергән. Үзе җырлый, үзе иҗат итә. Бүгенге көндә ул Мәскәүдә яши. Башкорт, татар, рус телләрендә җырлый. Күпләр аны Элвин Грей псевдонимы астында да беләләр. Сезгә дә аның иҗатын без күрсәтергә булдык. Ә инде алдагы программаларда Радик Юлиакшин бәлки үзебезгә дә кунакка килер. Яңгыз тулы ай, истәр дулай, инде ничә ай, инде янем минем күңелем ян таба алмай. Мине уйлап, йөрәгем илай, мине уйлап, йөрәгем хәтай, миңа генә иркәм һаманда бергә булмай.
Unutulmay yalnızlı tünler, unutulmay baqitli kunlar, birga o'tkazgan muhabbatli yangi mezgillar. Unutulmay havo bo'yganim, unutulmay shat yilmayim qalbimda anva ayg'ina anlay bo'g'ay. Bilmayim shu yerning qayda. Havola ay, men qaray, odamam halishtirib turg'ay. Balay bilmay, sabirayay, yilumay. Come on everybody. Havola ay, men qaray, odamam halishtirib turg'ay. Balay bilmay, sabirayay, yilumay. Come on everybody. Havola ay, men qaray, odamam halishtirib turg'ay. Balay bilmay, sabirayay, yilumay. Come on everybody. Havola ay, men qaray, odamam halishtirib turg'ay. Balay bilmay, sabirayay, yilumay. Bugungi bizning programmamizda qonaqda legendar shaxs Nur Aliyev. Uni biz kichkinagina reklamadan so'ng ko'ramiz. Birinchi Totarsha diskotekalar, Otaqli radio shaxslar, Qura radiosi, birinchi DJ, mana shunday so'zlar assotsiatsiyasi keladi menga sening ismini eshitib bilan Nur. Voy rahmat. Ham sen mening uchun shu ma'nosida legenda. Shulaymi? Ham mana naqta senga qarab o'sgan yigitlar biz. Birinchidan bek rahmat programmaga kelganga. Rahmat o'zingizga. Tamom programmasida Totar diskotekalarning ham umuman Totar DJ-ligining legendasi Nur Aliyev ham mana bugun biz shu o'tgan vaqtlarni esga tushirib olgan edidir, planlar turida so'zlashib olamiz. Mana buni ko'rsatib olayım. Mana bu narsa bu. Narsa bu. Men yaratam sizni. Sen buni eligini yasab oldingmi? Eligini yasab oldim. Men ala yasab bilmayman, конечно. Men endi nechanchi programma tutib turamiz bilan iPod nima? Lekin men tekstni o'qiy bilaman. Bugun sizga bo'lsangiz bizning shunday interaktiv, biz bugun ikkimiz iPod bilan shag'ir bo'ldi. Begaybat bu. Biz tishlangan olmalarni yaratamiz-da. Biz tishlangan olmalarni yaratamiz. Nur, Nur deb indashtirmayman. Men tega Nur efendi deb tega ko'rkan bo'lsa-da, Nur deb Vodagina. Boshlaylik biz eng boshimdan. Eng boshimdan. Nechik boshlandi? Sen bit birinchi topqir mana shu shundan da движуха deb aytamiz. Totar tansival harakatini boshlovchi yigit. Birinchi topqir pult ortidan bosgan yigit. Umuman shu bugungi kundagi Totar tansival industriyasining otasi. Bek qat aytasan sen. Nechega aytirga tag'in? Shulay Bu bo'ldi. bilasizmi qachon boshlandi? Bu boshlandi 1994-yilda. Men endi universitetga o'qirga kirdim, birinchi kursga. U vaqtda endi, shoqda qiziqqan edi. U vaqtda narsa bor edi shaharda, bir narsa yo'q edi. Kinoteatrlar yo'q, diskotekalar, bir doktor klub ham Balden Max, anda endi jin shpana jila turgan tusovkalar, ayrocha Balden Max, anda endi so'g'ishmicha qolmaylar edi. Totar yoshlarini shin ma'nosida o'zlarincha yo'l itirlik o'rni yo'q edi. Ham mana biz shul fikr bilan kursdosh yigitlar bilan o'yladik-da, ya'ni uchun bizga Unixda shunday Totar kechalari uyushtirib jibermasga. Eng birinchi Шактык шундай инициатива белән факультетта безне хуплап алдылар. Unixның җитәкчелеге ие, бу чынлап та бик кызыклы әйбер. Безнең университетта меңләгән татар студенты укый. Әйдәгез эшләп карыйк дип безне әлегә дә баягы шул ук Balden Max'ка җибәрделәр. Менә шундагы егетләр белән 1993 елның февралендә безнең беренче татар кичәсе узды. Быел суык. Быел 20 ел булды аңа.
Юбилей. Шуның өчен кулланып Бу Рәхмәт. Татар, гомумән татар дискотека индустриясының юбилее кебек санала бит. Чөнки аңа кадәр юк иде татар дискотекалары. Аңа кадәр юк иде, һәр даим эшләп баручы дискотекалар юк иде әлбәттә. Анда аулагиләр бар иде инде ул теге бабайлардан калган. Бар иде шәй ишүләр, ә менә мондый шын дискотека форматында шундый кишеләр юк. 93 елда беренче тапкыр татар дөньясына килеп керде. Ул дәвам итте 1998 елга хәтле. Без университетны тәмамлап чыкканча хәлле. Аннан соң инде булды безнең атмосфера клублары. Параллель рәвештә әлбәттә менә син әйтеп киткән Курай радиосы, ул чынлап та минем тормышымда бер искиткеч матур вакыт. 1996 елдан алып, иң беренче көннән, иң беренче эфирга чыга. Менә монда тагын беренче дип әйтергә туры килә. Миңа менә шундый бәхет шидер инде ул. Мин күп кенә ул елларда башлаган эшем, ничектер менә нинди дә булса өлкәдә беренче тапкыр алга аяк басу иде. Әйтик, мәсәлән, 98 елда беренче тапкыр татар телевидениесында туры эфирда тапшыру чыга башлады, ул сәлам тапшыру. Хәтерлибез без аны. Вот, шуңа күрә мин бик бәхетле менә шушы кайбер өлкәләрдә беренче булуым. Ага. Беләсеңме, телевидение, радио, моңа әле аерым туктыйбыз, менә хәзер кызыксындырабыз, ачып бетергәндә теманы дискотекаларны. Ул вакытта беренче тапкыр татар дискотекасы син тутындыгыз. Бу әйберне әле берәүндә эшләп караган юк татар өлкәсендә. Син кайдан алдың? Бәлки илһам, бәлки шушы үрнәк. Илһам ул һәр вакытта да бар, чөнки минем әтиәниләр чын татар кешеләре, алар русча әле хәзердә начар сөйләшәләр. Шуңа күрә мин татар мөхитендә үскән бала, җәй көннәрендә инде дәваниемдә үскән бала, авылда, шуңа күрә татар мөхите миңа бик якын. Һәм дә инде менә илһам дигәндә, хәзер мин әйтеп китәм, илһам абыйның кайчан килгәнен. 1989 елда Татарстан телевидениесында күрсәттеләр Зөлфәт Хаким һәм Мәхди ансамбленең концертын. Бу беренче татарда рок группа. Менә шул ук елны күрсәттеләр Саксык төркеменең концертын. Ул 1 сәгатьлек концерт иде. Ул альбом тулысынча Германиядә яздырылган иде. Анда искитмәле яңгыраш. 80нчы еллар уртасында мен әле яшүсмер малай, мин тулысынча диско баш идем. Итало диско, значит, классик диско, Modern Talking'лар, Bad Boys Blue'лар, CCK'лар, һәм башкалар. Диско баш, әйе. Һәм менә шушы 89нчы елда Татарстан телевидениесында күрсәтелгән 2 концерт, гомумән минем тәмнәрне, минем аңымны тулайын үзгәртте. Зөлфәт Хаким һәм Саксык ансамбле, и мин менә шулардан соң кызыксына башлаган татар музыкасы белән. Бүгенге көндә дә ул дәвам итә. Мин бик яратам фольклорны, мин бик яратам. Син меломан. Мин меломан, әйе. Син меломан, моның хакында беләбез. Шунап та шулай. Менә шуннан китте. Беренче дискотекаларны эшләгәндә ул вакытта инде MP3 да юк, USB да юк, ул вакытта хәтта әле татар дисклар да юк иде. Беренче дискотекаларны мин хәтерлим, без әйләндерәдек аудиокассеталардан. Теге шырны сылганда карандаш белән бармак белән шырны. Безнең бар иде, значит, дека, 2 кассеталы дека, аның тышкы панелькасында дрель белән ясадык тишек, и озон нәзек отвертка белән головкасын үзгәртеп, җырның темпын үзгәртә торган махсус җайланма, pitch, әйе. Ну, аннан соң инде чапкана соңрак әлбәттә җиһазлар барлыкка килде. Анда CD проигрывательләр, анда pitch та бар, crossfader да бар. Аңламаган кешегә хәзер Википедиягә кереп әзерләргә киңәш итәбез. Күпләр аңламаганнардыр. Дәвам итәбез. Димәк, кассеталар дигән, кассеталар. Әйе, әлеге кассеталарда татар дискотекасында нәрсә әйләнә иде соң ул вакытта. Бүген татар дискотекасы берәүгә дә теге тансык түгел, әйме? Атнаның һәр көнендә татар дискотекасы узып бара, алар хәзер бик күп. Ул вакытта һәм керәсең төрле музыка уйный, русында кушалар, Европа, Америка музыкасына кушалар. Ул вакытта нәрсә әйләнде? Ул вакытта менә Зөлфәт Хаким һәм Саксыктан башка. Ну, Зөлфәт Хаким һәм Саксык ул әлбәттә инде дискотека музыкасы түгел, ул ничектер менә күңелгә, йөрәккә сеңеп калган музыка. Инде дискотекаларда без нәрсә әйләндерәдек? Менә кайсы татар җырында туры бочка бар. Без шуны әлбәттә кассеталарга яздырып, әлбәттә инде алданрак плейлист төзергә тырышадыр, әйтик, кассетага җырларның кайсы артыннан кайсы килүен эзләргә уңайлырак булсын өчен махсус алдан яздырып чыгадыр, чөнки дискта бит инде менә кнопкага бастың, трек үзгәрде. Әйе, монда бит чорнатырга кирәк.
трек тиз генә узып китә, шуңа күрә өлгермәскә мөмкин. Шулай булгач без инде әлеге кассеталарга плейлист рәвешендә нинди җыр, кайсы җыр артыннан 2 кассетага яздырып чыгарыр идек. Аннан соң инде теге нәзик отвертка белән головканы борып, темпын туры китереп, менә шулай эшләргә. Ул вакытта диджейлар да хәзерге булай гына бастырмагандыр, менә булай басып торганнар. Һәм дә 1996 елда мин якыннан таныштым. Ул вакытта Business Records дигән компания бар иде. Бердән-бер иде ул татар җырчыларын яздыра торган компания. Андагы, значит, менеджер, арт-директор Айрат Волков и аның белән без беренче ремикслар эшләп башладык. Татар ремикслары. Беренче ремикс безнең булды Болгар кызларының Алтын балык дигән җыры бар иде, җырлары бар иде. Менә шушы җырга әйбәт кенә куе туры бочкалар сугып, ул 96 елда зур хитка әйләнгән. Бу ремиксы сез нинди җайламалар? Вакытта компьютер бар идеме? Ул вакытта 486 компьютер, ул бик тормозной компьютер, әмма дә ләкин ремикс ул вакытта эшләнде компьютерда түгел, дат кассетага. Ага. Күп каналлы дат кассета. Ну, аны хәзерге яшь музыкантлар wikipedia.org. Барысын да шунда белергә була. Димәк, дискотек һәм өстәвенә беренче үземнең шәхси рәсми миксны, сетны мин яздырдым VHS кассетага. VHS кассетага. Моны ничек тыңларга кирәк иде? Монда сүрәт бар идеме? Юк, сүрәт юк иде. Супер VHS-ка, значит, менә шушы студияда эшләп, мастерингны супер VHS кассетага яздырдым. wikipedia.org. Менә шундый заманнар бар җанада. Шундый заманнарда дискотекалар, димәк инде без репертуар бар, җырлар язылган, ремикслар ясала башлады бит инде. Программа, хәзерге программаларны без күрәбез. Айрым бар MC яки алып баручы, берничә җырчы чакыралар. Конкурслар оештыралар. Ул вакытта ниндирәк форматта үтәге татар дискотекалары? Ул вакытта MC дигән төшенчә алай юк иде, чөнки 90-нчы еллар уртасында бик популяр булып китте рейв культура. Рейвта анда бернинди тукталышлар да. Non-stop, полный non-stop. Әйтик, анда 152 удар минутына шул темпны аласың да и сукалыйсың. Әлбәттә, соңрак инде MC-лар ул вакытта юк дип әйтүдән түгел. Аның просто менә шушы кичәләрнең узу рәвеше non-stop рәвешендә иде. Демәк, анда уеннар да юк иде, нинди дә булса бүләкләр өләшү дә юк иде. Только музыка, бары тик музыка. Халык ыргыла. Халык бу да безнең рейв бит шундый культурада халык ыргылып килергә тиеш. Безнең 1200 кеше ул вакытта тутырган булды. Ну, ул инде бик зур бәйрәмнәрдә, уртача где-то 700-800 кеше киләдер. Ну, ул вакыт өчен бу искитмәле әйбер иде. Чөнки 700-800 татар баласын, яшь үсмерен шушы клубка чакырып китерү ул бик авыр. Менә шушы хакында бераз гына ачык, чөнки күп кенә дискотека хуҗалары бүгенге көндә ничек итеп халыкны җәлеп итәргә, ничек кенә реклама бирергә. Ярыйлар хәзер социаль челтәрләр, язалар, реклама бирәләр, спам җибәрәләр. Ул вакытта менә 700-800 1200 татар баласын ничек итеп эндәшә идегез сез? Ничек итеп аларны чакыра идегез? Каян беләләр иде? Ну, миңа калса, безгә ул вакытта бәлки чак кына җиңелрәк тә булгандыр. Ни өчен? Чөнки без бердән-бер. Бәйле. Шуңа күрә инде монда кешеләрдә, яшьләрдә теге сайлау мөмкинлеге юк иде. Монда бар иде курку. Ул вакытта 90-нчы еллар уртасы бандитлар вакыты, анда әйтик Тукаевскийлар, Кремлевскийларга каршы сугышалар иде, атышалар иде. Татар баласын авылда үсеп чыккан тыйнак татар баласын ничек шушы клубка курыкмыйча җәлеп итәргә. Әлбәттә, без үз кулыбыз белән ясыйдык флайерлар, ул вакытта әле типографиялар бар, ләкин алар бик кыйммәтле иде. Афишалар үз кулыбыз белән ясыйдык инде. Менә татар яшьләре яшәгән анда общежитиеларда, тулай торакларда, яисә уку йортларында шуларны элеп чыгып, үз кулың белән ясаган афишалар ул ничектер ул вакытта. Хәзер аларны алып карасаң, бу әлбәттә ниндер бер кәмит, күлке шикелле күренер иде. Ләкин ул вакытта менә бу алым, ул чынлап та ничектер үз эшен башкарды. Безгә яшьләр килә башлады, ошый башлады, даими килүчеләр барлыкка килде. Менә шулай. Менә сагынасыңмы дип сорау хәзер инде җүләр сорау булыр, әлбәттә, кем сагынмый, димме? Ләкин менә берәр көнгә булса да менә шундый атмосферага, дискотекага кайтып килер идеңме син? Менә шушы вакытларга. Беләсеңме, мөгаен юктыр. Мин хәзер аңлатып китәм. Чөнки менә бүгенге көндә шулай клубларда булырга туры килә бит инде да. Бүгенге көн клуб дискотекалары
дискотекаларын 90-шы еллар белән берничә тә чагыштырып булмый. Менә бүгенге тәмле ут, супер тавыш, супер җиһаз һәм ул вакыттагы безнең азапланулар, аларны берничә тә чагыштырып булмый. Мин ул вакытны әлбәттә сагынам. Ностальгия бар. Чөнки ул йөрәктә бик тирән иңеп кергән. Шулай да 90-шы еллар форматына кайтып дискотека оештырмас идем. Юк. Синең менә бу профессияларның санатына китсәк, диджей да син, MC да син, әйме? Булды андый вакыт. Ну, бик кыска вакыт. Режиссер да син, алып барышы да син. Син үзеңне кем итеп, менә бүгенге көндә кем итеп тоясың? Кем дип әйтә аласың? Вас бу бик авыр сорау, син ничектер теге авырткан ноктага бастың. Мин еш кына үз-үземә сорау бирәм, син кем, син менә нәрсә белән шөгыльләнәсең? Син былай моның белән дә шөгыльләнгәнсең, радиода да эшләгәнсең, телевидениедә да режиссер да булгансың, алып барышы да булгансың. Әле соңгы арада мин еш кына үзем камераны кулга алам, үземдә төшерәм. Белмим, мин үземне менә телевидение кысаларында мин үземне универсальный солдат дип әйтә алам. Чөнки мин съемкага үзем барам, текстны үзем ясыйм, монтажны үзем ясыйм, постпродакшнны үзем ясыйм, титрларны үзем эләм. Карасам баксам, акчаны да үзем бирәм. Акчаны үзем, әлбәттә, акчаны да үзем генә алам. Шуңа күрә бу рәвештә эшләү миңа ничектер үземә уңайлы, чөнки мин продукт өчен бары тик үзем генә җавап бирәм. Әгәр дә син булдырасың икән, димәк аның бүтән плюслары да, лайклары да сиңа. Әгәр дә инде нәрсәдер килеп чыкмый икән, кешегә сылтап булмый. Димәк син үзең кайдадыр хата җибәргәнсең монда или ялгышлык ясагансың. Сәлам юллыйм. Беренче тапкыр татар телевидение өлкәсендә турыдан-туры эфирда баручы интерактив программа. Әлеге программаны ничек син башлап җибәрдең, ничек килеп эләктең шушы нәкътә ул вакытта Татарстан каналы иде бу. Татарстан каналы ТРТ. Твое родное телевидение дигән слоган астында яшәгән. Менә шул вакытларны искә төшерергә әле. Ул вакытта син студент. Ул вакытта мин соңгы курста укыйм, 5нче курс, чыгарылыш имтиханнарына әзерләнәбез һәм ул вакытта инде мин параллель рәвештә әлбәттә радиода эшлим. Курай радиосында. Курай радиосы белән янәшәдә безнең өлкән абыйбыз Бим радио бар иде. Бим радиода эшли әле бүгенге көндә дә саулык, сәламәтлек, әгәр дә мине күрсә, Махмут Аракаев дигән әфәнде, син әлбәттә бик яхшы беләсең. Ул вакытта Махмут Аракаев шулай ук параллель рәвештә ТРТ каналында Стиль 7 дигән тапшыруны алып барадыр. Рус телендә чыгадыр ул. Һәм дә инде татар телендә шушындай тапшыру эшләү нияте тугач, ул иң беренче миңа шалтыратты. Әйдә килеп кара, сынап карыйк. У тебя точно получится диде. Мен килдем, ике сайлап алу туры булды. Мен шушы ике турдан уздым да инде һәм менә шушы сәлам юлым тапшыруында эшли башладым 1998 елның сентябрендә. Әле бу ажиотаж уяткан вакытлар хәтерлим. Сәлам юллыйм. Бүтән Татарстан карый программа әле турыдан-туры шалтыратып, пейджер бар иде бу гайда. Пейджер. Мен сиңа хәзер бер кичкенә генә сыр ачам. Минем пейджер әле дә саклана. Мен аны менә киштәгә куйдым. Ул миңа ничектер менә шушы чорның бер хатирәсе буларак ачып карыйсың аны. Янашым, әле һаман исән икәнсең. Пейджерлар. Ярый, без хәзер теге iPod'лар тотып чыгабыз, димме? Минем беренче телефон менә шушы iPod хәтле иде. Аның 2 килога якын весы бар иде. Антеннасы моннан килеп чыга, без аны айттырып татып чыгарадык та. Алло, перезвони мне дип. Чөнки ул вакытта сөйләшү бик кыйммәтле иде, әгәр дә шул алло дигәнгә генә җитә иде безнең эшләгән акча. Ләкин ул бар иде, ул вакытта инде без шундый горур яшьле, монда пейджер, монда зур телефон. Ну, кызык вакытлар бар иде. Сәлам юллыйм программасы безнең дәвам итте. Байтак барды бу гаялы. Бардым 2002 елга хәтлем. Аннан соң мин хәтерлим, сәлам юллыйм, ул әйләнеп кайтмадымы ул? Ул әйләнеп кайтмады. Бер ара аны алып барды. Мин телевидениедан киткәч, 2002 елда телевидениедан киткәч, аны алып барды Булат Бәйрәм. Юк, Булат Нигъмәтуллин. Гафу. Булат Нигъмәтуллин, аннан тагын бер алып баручы булды бугай. Мин аннары соң 2004 елда телевидениега кайткач, мен кайттым ул тапшыруны ябарга. Мине чакырдылар. Әйдә сәлам юллыйм тапшыруын. Иң беренче яңадан телевидениега кайткач, 4 елда иң беренче эфирга чыгу ул булды сәлам юллыйм тапшыруны
йомгаклап кую. Чөнки ачкычы синдә иде, башка сәйгә ачты. Хәзер инде ялып тапырга кирәк. Мен инде эфирга чыктым. Хәерле кич, дуслар. Менә күп еллар очрашмаганнан соң без яңадан сәлам юлым тапшыруында, әмма ул бүген аның соңгы чыгарылышы. Хушыгыз, сау булыгыз, киләсе очрашуларга хәтле дигән менә шундый формада бер тапшыру булды. Аннан соң инде Татарстан каналында каналлар аерылгач, Яңа гасыр белән Татарстан каналына аерылгач, ул чыга башлады яңа сәлам тапшыру. Астында мин ничектер бик аны өнә бетермәгән идем. Шул ук форматта дәвам итү, ләкин инде безнең җитәкчелек теләде, бик уңышлы тапшыру иде үз вакытында, шуңа күрә без моны дәвам иттек дип. Менә шулай аннан соң яңа сәламгә. Получилось 20 ел бара инде. Шундый форматта, монда да күрәсең классик жанр. Юк, моны беләсеңме, һәрбер тапшыруның миңа калса үзенең бер яшәеш вакыты бар. Шушы вакыттан алданрак та тәмамларга ярамый, һәм соңрак та тәмамларга ярамый. Сузырга ярамый. Чөнки сузыла башлагач, ул инде кешегә кызыксыз була башлый. Менә бүгенге көндә мин инде хәзер уйлап йөрим, шушы яңа сәлам тапшыруда инде һәр байтакчыга 9 ел дәвамында чыгып килә икән. Аны башка формада, гомумән башка исем астында, башка идея белән дәвам итәргә миңа калса, менә мин бик шатланып хәзер тотыныр идем автосәяхәтләр темасын. Автосәяхәтләр темасы. Республика буенча автосәяхәтләр темасы. Чөнки менә бүгенге көндә безнең республикада бик раскрученный Болгар белән Островград Свияжск бар бит инде, Свияга утыра ушулай бит. Шуннан кала күп кеше безнең республикада булган кызыклы, гаять кызыклы әйберләрне күрми. Менә шулар турында бераз сөйләсә иде. Сен бу хәзер идеяң, хыялың булып кына карама, әллә инде син шуңа ныклы адымнар ясап? Юк, менә якын арада менә карлар бераз эреп беткәч, җирләр кипкәч, инде менә пилотка тотынырга исәп бар иде. Менә пилотканы мөгаен минем үземнең машина белән төшерәләр, менә аннан соң инде пилот әйбәт кенә барып чыкса, безнең җитәкчелек бу идеяны хуплап алса, аннан соң инде җитәкчелек машинасында да йөри башлаячакбыз. Бәлки шулай булыр. Курай радиосы дисең. Курай радиосы синең шулай тормышында зур бер урын алып тора. Иң зур урынын алып тора дип уйлыйм, чөнки менә мин күп еллар дәвамында телевидениедә эшләсәм дә, хәзер минем Курай радиосыннан киткәндә 2000 менә быелгы елның 15 мартында 10 ел булды. Менә 10 ел минем радио белән юллар аерылган, әмма ләкин еш кына мин төшләремдә радиода эшләгәнемне күрәм. Әле хәзердә әле менә эфир алдыннан Гөлназ белән сөйләшеп алган идек. Гөлназ да әйтә, менә мин авырыйм ахыр бу радио белән. Сафарова? Әйе, Гөлназ белән. Син миңа нинди киңәш бирерсең икән дип сорады ул миннән. Мин әйтәм, мин сиңа нинди киңәш бирәм? 10 ел узганнан соң миңа үземә төшемә радио кергәч, мин сиңа нинди киңәш бирә алам? Бер нинди киңәш бирә алмыйм. Ул агу, ул без инде аның белән агуланган. Ул шир. Әйе, ул беренчектә җибәрми. Һәм менә шул сәбәпле 2010 елда мин үземә бер кичкенә генә веб радиостанция ачтым. Ул инде менә шушы теге төшкә кергән таук төшенә тары керә дип әйтәләр бит. Менә минем төшкәдә инде ул радио керә. Мәйтәм булай булмый икән инде бу. Димәк, бу бушлыкны нәрсә белән булса да тутырырга кирәк. Менә мин үземә кичкенә генә бер Казан радиосы. Бу хакта мин синнән нәкъ сорыйсы идем. Шушы турында сөйләшә башладык. Курай турында сөйләшә башладык та хәзер Казан радиосына килеп җиттек без, чөнки менә шушы әйтәсең бит, зур урын алып торды һәм радио һаман синнән китми, радио сине җибәрми, бу шир белән син авырыйсың. Күп радио диджейлар кебек. Әйе, мин беләсем, шулай дип саныйм аны. Әгәр дә радио диджей сын мәгънәсендә радионы яратып, радионы үз итеп анда эшли икән, ул аны киткән очракта да менә синең кебек аның радио шире аннан китми. Казан радиосын ачтың син. Казан радиосын ачтың, иң беренче синең куелган максатың шушы бушлыкны тутыру идеме, әллә исә бушлыкны тутыру, күңел бушлыгын тутыру иде. Чөнки бу радионы ачканда мин ниндидер зур уңышлар яисә зур аудитория турында уйламадым. Миңа үз-үземне нәрсә белән булса да алдарга кирәк иде. Беләсеңме, менә кичкенә генә, элек бит инде радио студия ул зур студия, зур бүлмә, анда күп кенә җиһаз. Бүгенге көндә радио студия ул өйдәге ноутбук яки эштәге компьютер, юлда барганда менә шушы кичкенә генә тахта инде, тахта кисәге. Вот, шуңа күрә ул бик җайлы. Бүгенге көндә интернет технологиялары әлбәттә
идарә итүне күпкә җиңеләйтә. Син студияда булмасаң да радио белән читтән торып идарә итәргә була. Иң төп әйбер үз-үзеңне алдау. Яңадан музыка белән эшләү, яңадан материалны тыңлау, яңадан эфирны тутыру, теге яисә бу тапшырулар белән нәрсә нидә булса тапшырулар яздыру. Әйтик, ул вакытта бәлки Курай радиосында эшләнеп бетмәгән уй фикерләрне менә эфирга бирү. Мин әйтмәс идем, Казан веб радиосын зур радиостанция дип, әлбәттә, татар радиосы белән, башка татар радиостанциялары белән, FM дулкыннарда эшләүче радиостанциялар белән әлбәттә мин үземне берничек тә чагыштыра алмыйм, чөнки бу ике уровень дип әйтергә кирәк. Ләкин интернетта менә кичкенә генә аудитория бар. Монда инде мин нигездә фольклор музыка, безнең классик композиторлар, менә бая әйтеп киткән идем, Рөстәм Яхиннар, Мансур Музафаровлар, алар миңа Александр Ключеревлар, мен аларны бик яратам. Кем аудиториясы бүгенге көндә радионың? Беләсеңме, бүгенге көндә менә нәтиҗәләрне кереп караганда, бүгенге көндә радионың аудиториясы 30дан өлкәнрәк тыңлаучылар. Һәм алар нигездә Казаннан түгел, күбрәге чит төбәкләрдә, әйтик, Казахстан бик күп тыңлый, Финляндия, Америка Кушма Штатлары, Австралия, Белоруссия, Украина татарлары һәм Сибир ягы. Шул татар мөхитенә сусап читтә яшәүчеләр. Бу замандагы теге Голос Америки шикелле. Голос Америки дип инде син бик зур иттереп әйттең. Ләкин шулай да, беләсеңме ничек, веб радионың яңгырашы күбрәк классик радиога тартым. Анда күбрәк сөйләм тапшырулар, музыкага караганда сөйләм тапшырулар, уйландыра торган әйберләр турында сөйләшергә тырышабыз. Ләкин шул ук вакытта музыкага шулай бик күп урын бирелә. Ләкин монда инде әйтик җиңелчә татар заманча татар музыкасы түгел, ә менә нәк классик музыка, фольклор, мен үзем фольклорны бик яратам. Гомумән Казан веб радиосының эфирына менә миңа үземә нинди җырлар, нинди әсәрләр ошый, мин шуларны куярга тырышам һәм шушы музыканда үзенә рәхәт табучы тыңлаучылар булыр дип өмет баглап. Менә шулайрак. Шуңа күрә музыка җитдирәк, әлбәттә, ләкин аның үз тыңлаучысы бар, аны бик сагынып тыңлап алалар, хатларда да матур-матур гына шундый теләкләр. Бу ничек дип әйтим, күңелгә бер рәхәт бирә. Үз-үземне алдау булай әйбәт кенә килеп чыкты шикелле. Барлык үзен хөрмәт итүче FM диапазонда эшләүче радиостанциялар үзләренең әлбәттә интернет вещаниесен булдырды күптән. Һәр берсенеке бар. Шул вакытта менә шушы интернет кулаҗәю белән әле бит туачак бик күп конкурентлар да. Чөнки әлеге интернет станцияны веб форматта булдыру FM диапазонныкына булдыруга караганда күпкә җиңелрәк. Әлбәттә. Һәм шул ук вакытта син нишләрсең? Чыга башласа бик күп татар станциялары. Беләсеңме, бу очракта миңа калса тегендә монда сикереп йөрмәскә. Менә әйтик, мәсәлән, минем татар радиосына карата татар веб станциясында нинди музыка яңгырарга тиешле дигән мәсьәләгә карата үземнең бер шәхси фикерем бар, шәхси карашым бар. Һәм мин күпме радиостанция барлыкка килмәсен, мин шушы юнәлештә калачакмын. Чөнки ул беренчедән миңа кызыклы, икенчедән бу музыканың инде айрым даими тыңлаучылары бар. Мин бит монда нидә булса, әйтик, мәсәлән, акча артыннан кумыйм. Бу бүгенге көндә Казан веб радиосы минем өчен ул бары тик чыгымнардан гына тора. Ләкин ул чыгымнарны мин теге хәрәмгә киткән чыгымнар дип исәпләмим. Әгәр дә менә бу ел дәвамында берникадәр күләмдә сарыф ителгән акча берничә мең кешегә татар планета буенча сибелгән татар кешесенә ниндидер рәхәт, ниндидер ләззәт китерә икән, мин бик бәхетле. Һәм иң мөһимендә үзеңә дә бит әле күп рәхәт, үзеңә дә рәхәт, чөнки шуңа күрә теге MasterCard рекламасындагы шикелле нәрсәнедер акчага сатып алырга мөмкин. Нәрсәләрне акчага сатып алу. Нәрсәдер бәхәссез. Менә шундый слоган туды безнең әле генә татар телендә. Молодец. Безнең интерактив программа бит, Нур. Шуңа күрә менә монда язган безнең сине бик тә яратып караучы. Шулармы? Абонентларыбыз. Нуралиевның чын исем фамилиясе ничек икән, серен ачмас микән? Инде 20 ел узган Нуралиев дип беләбез.
шын исем фамилиясын сораган. Бу серне Бу беләсең, бу Айваз, бу сорауны миңа радиода да эшләгәндә дә бирәләр, телевидениедә эшләгәндә дә бирәләр, әле кайбер әби апалар районнарга чыкканда туктатып сорыйлар. Энем, синең бу шын исемең түгелдер дип инде. Әлбәттә, бу шын исем түгел. Шын исем түгел. Нур Алиев ул псевдоним, ул вакытта инде без менә 96 елда радиода эшләп башлаганда ул псевдонимлар бик модада иде, чөнки безнең өчен күрсәткеч ул Бим радио булып торды. Анда Махмут Аракаев, но бит инде ул Аракаев түгел, шулай бит. Изил Заблудецкий дигән бар инде. Ну отвяз. Күп кенә радио легендалар, гомумән алар үзләре псевдоним белән чыга. Икенчедән, аннан соң беләсеңме, радиога килгәч безнең нинди уй туды. Менә әйтик, безнең исемнәр алар татар милләте өчен шактый гадәти исемнәр дип әйтәсем килә. Ләкин шул ук вакытта, әгәр дә без масса күләм тамашачы өчен эшлибез икән, без димәк безнең нинди дә булса фишка, нинди дә булса идея һәм нинди дә булса посыл булырга тиеш. Менә шул вакытта без иске борынгы татар исемнәрен актарып чыгарырга булдык. Әйтик, мен үземә Нур Алиев дигән псевдонимны алдым. Ул да юкка түгел, элек менә Иван Грозный килгәнчә хәтле Кул Шәриф мәчете, иске безнең Кремль эчендә Кул Шәриф мәчетеннән кала тагын Нур Али мәчете булган. Аның капкалары әле һаман да саклана. Менә Казанкага таба чыккан, Ленин күперенә чыккан капка ул Нур Али мәчете капкасы. Шул тирәдә булган Нур Али мәчете. Мин моны бик символик дип таптым һәм үземә менә шушы исемне алырга булдым. Аннан соң безнең егетләр алды. Сәйит исемен беребез алды бит инде. Шулай ук 90-нчы еллар уртасында гаять сирәк очрый торган татар исеме. Ул абыйларда, өлкән яшьтәге абыйларда, бабайларда әлбәттә еш очрыйдыр. Менә бүгенге көндә без нәрсә күрәбез? Яшь балаларга, сабыйларга безнең иске борынгы татар исемнәрен куша башладылар бит. Менә балалар бакчасына барып керсәң, рәхәт. Мәдинә, Сөләйман, Камал. Искитмәле әйберләр. Шуңа күрә менә безнең ул вакытта шушы иске борынгы татар исемнәрен культивировать итеп чыгару, яңадан эфирга чыгару, кеше колагына җиткерү дә бер кичкенә генә этәргеч булгандыр дип уйлыйм. Миңа һәр хәлдә шуңа бик нык ышанасым килә. Безнең үзебезнең татар радиостанциясының директоры Алмаз Миргаязов. Әйе. Әмир Исламов. Аның исеме фаш ителде шпионнар тарафыннан. Кем икәнлеге ачыкланды, менә син шулай матур дип качтың. Мин инде теге огородами дигәндәй бу сораудан, ну беләсеңме нәрсә, менә әйттеләр бит 20 ел Нур Алиев дип беләбез. Әйдәгез менә шулай эшлик. Тагын 20 ел узганнан соң мин ни өчен? Менә мине күп кеше Нур Алиев дип белә. Әйтик, минем чын исем белән миңа әти-әниләрем һәм бик якын паспорт өстәлендә утырышлар гына эндәшә. Эндәшә. Шуңа күрә инде без әгәр дә сез минем һәр чын исемемне беләсез икән, сезнең тормышта бер нәрсә дә үзгәрмәячәк. Мин сезнең күңелегездә Нур Алиев булып каласым килә. Шуңа күрә сез мине аңларсыз, үпкәләмәсез зинһар өчен. Юк, без берүк әлеге изге секретына, изге сиргә кагылмыйбыз. Бардык алга таба дәвам итәбез. Мин нәрсә сорыйсым килә синнән? Син безнең телевидениене шулай карыйсың. Яңа ачылып килгән ТМТV каналы. Әлеге каналга карата фикереңне ишетәсе килә иде менә тапшыру ахырында. Беләсеңме, мин кызганычка каршы бүгенге көндә мин сезне көн дәвамында карый алмыйм. Минем фикерләрем бар итик интернеттан, ниндидер роликлардан һәм интернетта, YouTube'та урнаштырылган ниндидер тапшырулар нигезендә генә булачак. Минем фикерем шул. Татар телендә күбрәк телеканаллар, радиостанциялар, тапшырулар була, шулай безнең милләт өчен яхшырак. Чөнки халыкның әлегә баягы сайлап алу мөмкинлеге булырга тиеш. Халыкның аның көн дәвамында кайфы үзгәрергә мөмкин. Ул әйтик, мәсәлән, иртә белән татар яңалыкларына кулак салса, кич белән әлбәттә аның менә сезнең матур концертларыгыз белән, матур клипларыгыз белән ял итәсе килә. Шуңа күрә TMTV каналына минем бары тик уңышлар гына телисем килә. Әгәр дә сез моны эшлисез икән, бу ихтирамга лаеклы. Бик зур рәхмәт. Сез эшлисез. Мин гомумән хезмәт кешесенә һәр вакытта ихтирам белән карыйм. Тыва программасында бүген булды кунакта беренче тапкыр үзе дә iPad белән килгән Нур Алиев. Нур, сиңа бик зур рәхмәт. Хәзер. Нәрсә күрсәтәсез? Менә яңадан мин сезне бик яратам. Ничек башлаган шулай тамамлыйбыз да. Уңышлар сиңа, Нур, бик зур рәхмәт килгәнеңә. Сөйләшүне әле программадан тышта дәвам итәрбез дип ышанып калам. Сау булыгыз. Йөрәктә төн, утсыз төтен якты.
Алтын ярты сәгы шашты таңны Сары тамшы күз Түрлі яқта біздік Көктер қалсын біз ашқан йылдызлар Сүрілмәсін көкірәклерді сап жырлар Мұқабатланмас Ялғыз ойға таплар қойдан келген Түшкен Салқын аңа Ера қара жаңлы Жерден Өткен ізлерді Сүрді яшәрім тик Көктен қалсын біз ашқан йылдызлар Сүрілмәсін көкірәклерді сап жырлар Мұқабатланмас біз ашқан йылдызлар Сүрілмәсін йөрәклерді сап хисләр Мұқабатланмас Aşkın yıldızlar Sürülmesin yüreklerde son yıllar Bu kapatlanmaz aşkın yıldızlar Sürülmesin yüreklerde son hisler Bu kapatlanmaz Sürülmesin yüreklerde soğuk hisler Bu kapatlanmaz Ишеп яуган карлар сезнең кәефне бер дә төшермәсен. Календарда март азагы булу фактында онытмагыз, дуслар. Кем белә, бәлки киләсе ТМА программасында сезне сәламләгәндә урамда чып-чын яз булыр. Нәкъ бер атнадан күрешербез. Сезнең белән булдым мин, диджей Вас. Пока. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.